Көзілі күңел күзгісі. Көзілі fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşıp, gözge göz qarашып тапшыруында. Gün-tün uqim, yaşı uqim. Zaman jilin tыңлым, zaman şiğrin, zaman jырын тыңлым. Кай bir вакыт килешәм, кай чакта гәпләшәм, кай чагында хәтта көнләшәм. Аңлый алмыйм. Үлеп гашык булган бу тормышның бүгенгесен яктыртучы сәнгатьне аңлар өчен минем генә шәхси бер акылым җитенкерәми кебек. Әллә артта каламмы? Әйе, үзен булдыклы дип санаган җырчы иртәгәсе йолдыз булам дип үз юлын сыза, үз моңы турында уйлана, бәргәләнә, изләнә. Мул гына агымы тамашачыларыбызның бүгенге эстрадада яраклашу ягына чыкты түгелме? Ни бирсәләр шуны тыңлыйбыз, ни бирсәләр шуңа әзербез дигән сыманда тоела. Ләкин бар агымнарның шундые, үткәннәрдән бүгенгегә килгәндә затлы булган якларны аклап килгән агым. Шулай ук буыннардан буыннарга күчкән рухи кыйммәтләрне биегрәк илгән агым. Гүзәллек, инсафлылык, тыйнаклык, камиллек кануннарын яклый торган сәнгать майдан тоткан җырчыны изләп килгән агым бар. Бу агымның шанышын аклаучылар сирәк, ләкин бар. Бүген якынрак килегез, хөрмәтле тамашачылар, күңелләрегезне бәйрәм иттерәсебез килә. Өр-яңа елда, өр-яңа баштан хисләр буранын уйнатып, күңелләрне хәтта иләс-миләс китереп, сезне бияклектә җыр дулкыннарына килеп, тормышыгызга ям бирәсе килә. Әнә шул әле әйтеп үткәнчә, ике республикада да халык сөюен, халык ышанышын яулап алып өлгергән һәм әйтергә кирәк, хәтта Рәсәй күләмендә билгеле булып киткән Башкортстанның атказанган артисты Ришат Тухватуллин бүгенге күзгә күз карашып тапшыруының кунагы. Сәлам юлладым, Ришат, сиңа. Хәерле сәгатьтә дип эндәшәм телевизор караучыларыбызга. Мин аның авторы тапшыруның һәм алып баручысы Зифа Нагаева безнең белән бер дулкынга киләнегез, эш мәшәкатьләрегезне калдырып торыгыз дип тә эндәшәмен. Ришат, без бүген гадәти булмаган очрашуда, чөнки менә әле телевизор янәшендә булган, зәңгәр экраннарны, туган телне үз иткән җаннар берничә генә көн өр-яңа 2019 ел белән яшәп киттеләр. Нинди кәеф бу сәгатьләрдә халыкка бирә алабыз икәү? Нинди матурлыклар истей алабыз? Бездән дә тора. Димәк, синнән дә, миннән дә зур җаваплылык көтелә. Шулай бит. Өр-яңа ел белән сине, өр-яңа ел уңышларың белән, өр-яңа ел белән тамашачыларыбызны, сине яраткан җаннарны да димен беренче сорауны ашыктырып, шаулап, гөрләп иҗат елың үтеп китте. Артта калды тагын бер ел. Бик матур иттереп гөрләп концертлар уздырдың. Нинди баглаган өметләрең тормышка ашу белән килгән ел булды, узып киткән ел. Һәм инде кәефле булып калдыңмы бу елга? Үзеңнең иштән генә булган фатихаларыңны биреп, рәхмәт әйтеп озаттыңмы? Гомумән, нинди кәеф белән кирдең өр-яңа елга? Зур рәхмәт, Зифа апа, хәерле сәгатьтә. Шуннан да быел бик уңышлы булды. Уңышлы гына дип әйтсәң дә әз кебек, бик файдалы да булды. Көтелмәгәндә менә әйтүебезчә инде Башкортстанның атказан исеменә лаек булдым. Бу минем өчен бик зур этәргеч булды хөкүмәт тарафыннан. Һәм инде шулай ук күп конкурслар, фестивальләрдә шулай ук лауреат исеменә лаек булдым. Иң мөһиме минемчә бу ел шулай ук уңышлы, чөнки Аллаға шөкер, сау сәламәт без, әтиәнебез исән сау, һәм инде концертларыбыз гөрләп бара, тамашачылар ургылып, хәтта билетлар җитмәүе, менә бу минем өчен зур уңыш һәм казаныш дип әйтәсем килә. Зур рәхмәт барлык тамашачыларыма әйтәсем килә.
Бик зур рәхмәт беренче җаваптан ук җанланып китте күңелләр, Ришат, һәм шул күңелләрне кайтарыйк әле синең бәләкәй генә чакларга. Без синең инде гаиләң белән берникадәр таныш һәм инде кечкенәдән җырлап үскән җырлы гаиләдә инде күтәрелеп киткән малайларның, җегетләрнең аннарын әйтәсе килә бүгенге Ришатның узганы кечкенә чактан. Шул якларга кайтыйк әле. Хыял булдымы ул җырчы булырга? Кайсы вакытта син җырлый башладың? Кем ул синең беренче тамашачыларың? Мин туганда да әни сөйләү буенча җырлап тумаганмын. Инде ниндер тыныч бала булдым дип әни сөйли инде. Хәзер үземне күпме хәтерлим 3 яшемнән әни мине йоклатканда минме Айдар Галимовның «Моңнар кайтсын авылыма» дигән җырын килеп маташканым. Аны хәтерлим мин һәм инде җыр минең белән бала чактан ук бүгенге көнгә кадәр һәрвакыт минең белән булды. Воспитательләребез, алар инде мине җырлатканны хәтерлим һәм мәктәптә дә һәрбер концертта мин һәрбер бәйрәмдә катнашканымны беләм һәм инде авыл клубының әнием мөдире булып эшләгәч, инде мин бөтен авылдагы концертларда гаиләбез белән өйдәге булган бөтен әйтик резиткә кадәр клубка ташыган чакларны бик күңелле чакларны хәтерлим. Кимдер булырга хыялланган вакытың булмадымы? Менә билгеләнгәнчә ниндидер бер вакыт аралыгына кадәрлек чынлап җырчы булып китәргә ышанганча син ким булырга хыялландың бәлки чакта? Зур хыял иде, бәләк чактан әйтәм бит, мин гел музыка белән бәйле булгач, зур хыял артист булырга. Димәк, аннан ук килгән. Балачак күпме үземне хәтерлим, һәр вакытта үземне артист дип күргәнмен инде. Но 9 классны тәмамлаганчы минем икеләнү чыкты һәм инде бәлки спорт белән шөгыльләнеп китәрмен. Абыем Стәретамак физкультура университетында укый бергәч, мин дә шунда барырмын дип уйлаган идем, чөнки мин бик нык спорт яратам. Һәм Ходай кушканча булды. Әниләрдән сорамыйча, әйтмичә киттем Октябрьский музыка училищесына үземнең имтиханнарымны бирергә. Шул бер гармон күтәреп кирип, шул училищега бишлегә имтиханнарын биреп укырга кирдем. Әнием инде авылда җәйкене кая әйтмичә киттең, ишәп шәһәрдә ятасың дип әрләп, минем арттан килеп җиттеләр шәһәргә һәм инде шул вакытта мин үземнең имтихан кагазларын күрсәткәч, инде алар тынычландылар һәм бүгенге көнгә кадәр мин ничектер үз аллыгына бөтен әйберне самостоятельно эшләргә тырышам. Кечкенәдән тырышам дигән тырышлыкта тырыш кына җегеттә булып үскәнсең, абый үрнәге дә бар сиңа. Сеңлегезгә сез абыйлар нинди терәк таянышта булгансыз. Эш мәшәкатьләрне бик кызык кына иттереп хәтереңә алган көннәрең була торган иде. Абыйдан да эләккәли торган иде дип. Мен уңган, шунда йөгереп торган теремек малай идеңме кечкенә чакта? Бик ышаныч булганмын бәләк чакта. Әлеге белән һәм бала чакны чагыштырсаң, ике төрле кеше. Чыннан бик кунаклар килеп керсә, мин түшәмгә кадәр сикерәдер инде. Һәм шул вакытта мине абый һәрвакыт тыеп торадыр. Шу күп кенә торадыр инде. Сугышмаган чаклар юк инде. Кайчан китәрмен инде бу абый туйдыртты дигән чаклар. Һәм инде менә 11 классны тәмамлап абый укырга киткәч, Стәретамакка күңелдә нәрсәдер уянды. Абыйның кырыйда булмаган сизә башладым. Чөнки менә без үскәндә клубларга чыгадырык, без кишләрен йөргәндә шундый гадәт бар иде. Менә өлкәннәр килеп бәләкәйләрне обижательләр иде. Һәм без дә бит инде 5-6 класс малайлары урамга чыккач, өлкәннәр килеп башта сорыйлар, абыйың кем була синең дип. Мин әйтә торган идем, минем абый Ринат. Һәм шул вакытта хөрмәт батырган иде. Шул вакытта менә горурлык хисе, абыйың дип, абый бит инде шәһәрдә яклаучы. Абый өчен горурлык уянадыр. Абыйны сагына башлады. Менә шундан әкренәп уйландыра башлады. Абый кайчан кайтасың инде дип. Һәм инде бәләк чактан без эшләп үстек абый белән. Чөнки әти-әни безне эштә өйрәтте бөтен нәрсәгә, дөньяның матурлыгын күрергә. Һәм инде 4 гектар чигендер җәй буена, аның бетүенә бәрәңгенең беренче каты башлана, аның бетүенә пишәне башлана, пишән бетүенә икенче кат, шул 4 гектар чигендер эшлисең, аның бетүенә икенче кат бәрәңгесе башлана. Җәй буе абый белән бакча сөреп, җырлап, эшне теге эш итеп эшләмәдек, эшне менә без ничектер уен итеп күрдек, җыр итеп күрдек, җырлап үстек абый белән бала чактан.
Һәм инде менә әтиебез безнең гомер буе менә 20 ел әни клуб мөдире булып эшләде, әти инде 30 елга якын авыл колхозда механизатор булып эшләде. Һәм инде беләсездер инде анда эшләгән кеше өйгә кайтып кергәне юк. Көне төнә биткә бер кайтып керәләр дә, төнге 12-гә кадәр яки шигендердә манда нидән кайда булсын кайтып кергәннәр юк инде. Әни клубтан кайтып кермәде. Һәрвакыт эштә инде. Һәм безнең өчен әти менә абый белән икебезнең төрле мәҗлесләрдән соң җиткәрәк алып китеп инде менә сез туганнар. Сездә бер канага шуны әйтә торган сүзләр йөрәктә. Менә сез туганнардан бер-берегезгә якынрак бер кеше дә юк. Һәм бу кадерле туганлыгыгызны бер югалта күрмәгез дип мин сезгә моны сөйләп тә биргәнем һәм абыйма дигән җыр шушыннан туды да инде. Һәм менә 9-нчы класска җиткән 8 ел ара белән безнең гаиләгә минем сеңлекәшем туды. Бөтен авыл белән ул вакытта теге врачлар әйтә алмыйлар иде, кем бул туасын инде. Бөтен авыл белән бер авызга акыралар иде. Кыз булмый, малай була дип. 3нче малай була дип. Әни бүресе генә әйтәдер, юк кыз булачак дип. Һәм шуннан да 6 яшьле сеңлебез туды. Айгөл тугач инде мин абый булдым. Шул вакытта абыйны да аңлый башладым, чөнки зур җаваплылык. Һәм инде ул малай апай булса, бәлки башка төрлерәк булыр. Бу кыз бала булгач, чөнки минем өчен нык якын ул. Айгөл бүгенге көнгә кадәр минем кырыйда, минем канат астында, хәтта әниләр теге әрләмәселәр дә мин үзем җиткереп куям шунда. Абый буларак инде менә шушындый гаиләдә үстем. Һәм инде Худайыма рәхмәт. Ришат, менә кичкенә чакта генә тыңлаучан гына булгансыңдыр дип уйлыймын сине. Ничектер шулай тоемлана. Бик тискәре сыйфатларың да бар иде кичкенәдән. Аннан бит ниндидер эшне дә капыл гына бер әйтүдә генә бәлки кешенең бит уенга мавыгып китүе бар, урамга чыгып аннан соң эшләрмен диюләре дә бар. Шуңа күрә җаза да бирелергә мөмкин. Әти ягыннан, абый ягыннан иң теге җанга тигән җаза нинди җаза булып хәтереңдә калган? Менә үзең тискәреләшкәндә, кайсыдыр эшне башкармаганда вакытындамы? Хәтерлисең микән? Но мин икенче бала булгач инде күп нәрсәне кеше хатасында өйрәнеп үстем. Абыйның тискәрләгән чагында, тик бер нәрсә эшләмәгән чакта аңа өлешләгәдер, һәм шуңардан куркып. Өлеш нидән гыйбарәт инде? Ну, төрлечә буламы? Төрле хәлләр булырга мөмкин. Пишмакта торган бар идеме? Бар, шыбыгында алган булды, кайышында эләктергәннәр булды. Менә һәрбер малай мин уйламыйча тәмәк тартып карый иде инде. Абый берсендә тәмәк тартып кайткан. Или тәмәксен таптылармы инде кесәсендә, һәм бик нык каты гына эләкте инде абыйга. Мин тәмәке ягына бөтен борылып карамам бер кайчанда. Бөтенләй тартып карамадың. Бәлки кап. Әйтергә кирәк, кабып карасаң да тартылып китте инде кайдадыр. Булмадымы андый чак? Бер-ике тапкыр уйнап караган булдыдыр, но менә шушы абыйның хәленнән соң тәмәкегә якын да борылган булмады. Бүгенге көнгә кадәр хәтта менә бик модны бит инде кальян тарталар тигез. Мин ничтер якын итә алмыйм. Жилгә ашкан яраткан берәү була, яратышып кавышканнар, бара кыштай матур итеп яшәп гомерләр уза. Вакышлар парлап та яна, суның дулкыннарына, шул кышлардай пар булалсаң, мәңге тугры яр булалсаң, чык минем юлларыма.
Сеңлең дә матур итеп җырлый. Башкаларда җырга китү, җыр юлыннан китергә булмаганмы? Абыеңда да барыбер моң бар. Әниең үзе дә яза җырлар. Аның да җырларын матур итеп син башкарасың. Шул кадәрле матурлыкта нишләп арада бер Ришат кына килеп чыккан дип кызыксынсалар телевизор караучылар. Ну, миңа калса, гаиләдә бер артист ул Җитәме? Җитә, чөнки әнигә килгәндә, әни инде гаиләне сайлаган. Үз вакытында бик матур җырласа да, сәнгать юлы белән китмәгән, но авылда инде бөтен бәйрәмдә һәр вакыт җырлады, җырлый һаман. Шуңа миңа калса ул көнмидер һич тә, чөнки хатын-кыз өчен ул икеләтә авыр эш. Мин моны әнинең әйткәненә ышанмыйча, әлбәттә бу менә тискәрлек, үземнең юлым, сайлаган юл, иҗат юлы һәм инде никадәр авырлыгын менә әни әйткәненә ышанмыйча, үзем тотып карамыйча ышанмадым. Шуңа күрә никадәр авырлыгын үзем генә беләм. Һәм инде үземнең туганнарыма мондый авырлыкны күрсәтәсем килми. Чөнки чыннан да монда күп сыйфатлар Ходай Тәгаләдән, ул тавыш кына түгел, әлбәттә. Монда тазалык та кирәк, сәламәтлек та кирәк, барсы да кирәк. Һәм сеңлекәшенә белән җырлый, шулай җырлыйсы килсә, минем кырга менеп җырлар. Мен Син әле шулай әйтеп куясың, катгый рәвештә абый булып. Интервью биреп утырган гына Ришат Тухватуллин булып түгел. Менә җырлыйсы килсә менеп җырлар, урыны бар җырлыйсы килсә. Шулай дип куясың, хәтта кайгырту күрсәтеп, шулай бит. Җыр сәхнә тарту дигән хисе туса, минем кырга ярдәм итәргә әзер абыйсың. Әйе. Но Бөтенләй китүен теләмисең шулай да. Юк, каршы түгел, но мин аны артист булыр дип теләмәс идем. Чөнки хатын-кыз өчен әйттем бит, бик авыр, әйтәсем килгән иде. Аларның, әнинең дә, сеңлекәшнең дә менә аларны озак кына уговорить итәргә кирәк әле сәхнәгә чыгар алдыннан. Пожалуйста, җырлай инде. Чөнки миңа һәр вакыт әйләр әниге җырлыймы, бүген концертта менә мәсәлән Казандамы, Уфага килиме концерт белән яки авылда концерт булсынмы, һәр вакытта да томашачылар быел әниге җырлыймы, сеңлекәшегез җырлыймы, аларны җырлатыр өчен күпме бер ай алдан әзерләргә кирәк инде. Бик матур җаваплар, гаиләдә булган үзенә бер тапшыру эшләрлек хатирәләр, истәлекләр күңелеңдә әле яңарып кына торалар. Ришат, гаиләдән чыгып китү бит инде әнә шул үзеңне табу юллары, сине барыбер җыр юлынан алып китеп, сәнгать училищесын тамамлап, аннары югары белем алырга юл алып, бер артлы шул кадәрлек тиз бара, безнең өчен шулай тоела. Бәлки син бәләкәйдән килгәч, ул кадәре тоелмыр, атылдың йолдыз булып, артык дип әйтмим. Бик күп кешенең фикерен кабатлап әйтәмен, чынында син менә капыл атылдың. Бүгенге көннеге дәрәҗә, бүгенге көннек урының, бүген синең үзеңнең урының бар, күктә бик күп йолдыз, кайбер кеше үзен урын алып өлгергән, ул күк юлы бик киң, җиһан бит инде ул. Шунда син безнең Ришат Тухватуллин йолдызы бар. Бик күп тырышлыгың салынган, бүгенге көнеңнең уңышлары, бүгенге көнеңнең дәрәҗәсе, үзеңнең менә шул үзеңә билгеле булган урының, йолдыз урыны барлыгы ниләр белән, ниләр сәбәп булды баңа? Ниләр белән капыл килергә барыбер да менә Аллаһ Тәгалә ярдәме генә булмый бит инде барыбер да. Шуны син ничек итеп аңлата алыр идең? Кешеләр филармонияларда синнән алда булган дәрәҗәле җырчылар еллар дәвамында җырлый титуллы була килгәннәр. Бик күпләрен беләсең, җырлый олыгаю дәрәҗәсенә җиткәндә дә шак килә халык сөюен таныганнар бар. Ничек уйлый икән бу хакта үзе Ришат? Менә Ходай Тәгаләнең җәзасыннан тыш, миңа калса ул артистның уңыш елмаюы. Чөнки бу артист, менә төрле артистлар була, әйтик, аңа шушындай йолдыз булып атылып китсә дә, төрле хәлләр булырга мөмкин. Төрле каршылыклар сәбәп булып каршы чыгарга мөмкин. Әлбәттә, төрле хәл булырга мөмкин. Һәм ул йолдыз, мин уйлавымча, ул иң беренче чиракта нәрсә дисәк тә, ул Ходай Тәгаләнең ризалыгы һәм ул кушкан җәзадыр дип уйлыйм инде мин.
Икенчедән, ул аттай тырышып, көне-төне эшләүдә генә ниндидер үзеңнең максатыңа ирешеп була. Минем училищедан бирле укыганда бүгенге көнгә кадәр иҗатташ дусларым бар иде арада. Бергә кайнап үскән җырчылар белән һәм ул вакытта мин шаккатадырым, ничек шул кадәр матур җырлап була микән. Бөтен костәненә кадәр селкетерлек, уятырлык, җанны уятырлык. Биткәйннарын тергезерлек. Да, менә шундый җырчылар арасында минем бернинди мөмкинчелегем юк исема. Әмма дә ләкин ул талант кына берәйбердә хәл итәлми икән бу тормышта, чөнки укытучылар әйтә торганнар инде, менә 10% талант, калганы инде тырышлык. Мин моңа бик ышанып бетермидем, чөнки талантта бик зур үз эшен эшли. Талантны күрсәтер өчен, аны чыгарыр өчен күпме эшкәртергә кирәк. Менә алмазны җирдән тапканда, аның үзенең кыйммәте юк. Аны күпме эшкәртәләр. Шул вакытта гына ул алмазның кадере килеп чыга. Менә артистларга килгәндә мин тоже шулай дип уйлыйм, чөнки күп артистлар филармониядә, өйләреннән чыгып китәлмиләр. Һәм менә җырлап кайталар да, өйләренә кайтып рәхәтләнеп телевизор карап. Минем телевизор караганга хәзер бер 10 ел булгандыр инде. Соңгы тапкыр караганга. Рәхәтләнеп телевизор карап утырам. Җәйлеп. Иртән торабыз, жүгереп керәм, анасын студия көне-төне җыр өстендә эшлисең, былай эшләп карыйсың. Бер җырның гына 20 вариант җыры килеп чыга. Һәм соңгысы гына вак иләктән үткәрелгән бер генә җыр чыга. Һәм анасын ул студиядагы эшләр бетү белән дә гастрольләр башлана. Гастрольләр бетүгә җәйге сабан туйлар башлана. Һәм инде яңа иҗат эшләргә кирәк. Һәм менә әйтәләр бит, артист эшләп йолдыз шире сезгә калмайды. Миңа калса артистка гомумән уялырга кирәктер. Бу шигән тормышы, бу өеңә кайтып кермәгәнлек, теге хәтта үзеңнең кроватендә йоклый алмыйсың да. Йолдызлыгың турында уйлый алмый торган бәхет бу. Уйлап тәлгерә алмый торган. Шулай дип әйтмәкче буласыңдыр дип уйлыйм. Но сезнең сорауга килгәндә, ничек капыл гына килеп чыкты? Менә капыл гына түгел инде ул, әлбәттә, минем өчен сез әйтмәшләр. Но Әмма ләкин бүгенге яшеңә караганда, чын-чынында минем белән килешерләр, телевизор караучылар капыл дип атала инде ул, Ришат. Бу иң беренче чакта менә шул уңыш елмаюы, икенчедән менә минем укытучыларым, Мусина Галия Закировна, авылдан килгән бер баланы, гомумән минем тавышым көчле дип әйтә алмыйм, табигатьтән күп бирелгән дип әйтә алмыйм. Алар минем тавышта бәлки теге өмет кенә күргәннәрдер, бәлки килеп чыгар дип кенә инде. Но шулай да шундый җырчы тәрбияләде минем укытучым Мусина Галия Закировна. Мине хәтта Уфа сәнгать академиясенә укырга алдылар, вокал бүлегенә. Менә шиксез рәхмәтлемен укытучыма, чөнки менә шундый иң остаз укытучым Сагитов Фәрзинә Фаткуловна, профессор, зав кафедра битендә безнең вокал бүлегенә мине үзе канат астына алды. Һәм инде анда 5 ел эчендә күп җырдан тыш күп нәрсәгә өйрәттеләр. Әлбәттә, ул тавыш кына түгел, ничек эшләргә, ничек тавышыңны саклап калырга, ничек артистлар белән сәхнә артында булырга, чөнки алар инде күп нәрсәне беләләр. Һәм инде академияны бетерүгә мин шулай ук шиксез рәхмәтле минем иҗатташ дустым менә Филис Кахиров дигән җырчыны беләбез бит инде, якташым Бүздәк егете. Ул минем иҗат юлында бик зур роль уйнады. Гомумән сузып җырлана торган җырларга мәхәббәт аңардан уянды диясем килә. Училищеда укыганда ул инде 3нче курста укыйдыр, мин 1нче курска кердем һәм Филисның сузып җырлап җибәрүенә мин авызны ачып тыңлап тордым. Таң калып һәм бөтен менә хорда 40 кеше басып тора. Филис инде анда солист буларак чыгып җырлый башлады. Шул хор арасында мин бер үзем басып калдым һәм инде бөтен хор миннән көлә икән. Катып калып тыңлаганга инде. Һәм шуннан без аның белән танышып киттек. Һәм 4нчеме, 5нчеме курс академияда укыганда Филис үзенең сольный концерты белән Уфага килде һәм инде
миңа чакыруу булды инде концертына карарга. Мен бик шатланып жүгүрө бардым. Зал үрә турып, алкышлап концерт узды. Һәм инде концерттан соң анын инде продюсеры Рифат Фаттахов белән танышып киттек. Һәм инде син җырчымы ди, әйтәм, әйе, җырларың бармы ди. Минем ул вакытта инде үземнең Гәлсәр Сандугач проектында җырлап йөргәч, үземнең дискымда чыккан иде. Һәм мин үземнең дискымны тутырып җибәрдем Казанга. Һәм ничәдә бер-ике атнадан соң миңа тәкъдим булды. Мен Рашид Вагап фестиваленең конкурсында катнашып карарга, үземне сынап карадым анда һәм беренче урынга лаек булдым. Һәм инде бу проектның иң зур туп бүләге дип әйтик инде, ул продюсер белән төзелеш ясау, килешү. Һәм инде без, мин озак уйламыйча инде авыл баласы буларак тизрәк җырчы булырга хыялланып инде бу килешүгә кул ымзаларымны куеп эшли башладым. Һәм бүгенгә кадәр менә шушы кешеләр минем иҗатымда зур рольләрен уйнады. Һәм мин аларны беләм, хәтерлим һәм рәхмәтлемен. Менә алдан ук мин инде тын да алмый тыңлап утырамын. Әйтерсең лә алдан ук минем бирәсе сораулар ширата торганны сый күзәтеп утырган кебек тоемлавың бар, Ришат. Аннары чынлап та кайдан кем булган илләреңнең борылып караганда рәхмәт әйтә торган кешеләреңне күңелдә барлый белү. Һәм чынында да алар турында әйткән сүзләреңнең ихласлыгы бу тагында бер бөеклегең дәрәҗәсен арттыру гына дип атала. Шуңа күрә безне тыңлый торган телевизор караучыларыбыз да мәгънә бар бу фикерләрдә дип сөенә торганнардыр. Синең табигатың шундый. Инде дә шул күтәрелешләрдә командаң бар. Командага барыбер кыскача туктамый булмый. Минем шәхси фикерләреңә күбрәк тукталас килә. Синең белән бик кызык сөйләшү, синең белән әллә ничә тапшыру тезмәләре чыгарып була торган рәхәт сөйләшү. Без булай гына очрашкан вакытларда да шулай әкрен генә, тын гына, таныш кына сөйләшеп утырырга яратам. Синең белән миңа бик охшый шушы сөйләшүләр. Ләкин синең хакта күбрәк белешмәләр алып каласы килә. Команда турында кыскача таләпләр нинди куясың? Командаң бик матур. Менә концертларда бу командада төп үзгәреш безнең тын гына, матур гына, тыйнак кына, шундый классик юнәлештә генә үзен бирә белгән Ришат бөтенләй икенче төрлерәк рәвештә үзен бирде. Тегесендә югалтмыш, бию хәрәкәтләре тупланды, характерына карап җырның темпларына, тизлегенә карап, барышына карап, командада син үзеңә яңадан тупладың биючеләр белән берлектә шундый матурлыклар истәдең. Менә бу хакларда гомумән нинди таләпләр куясың? Узган менә быел яңа елга чыккач инде яңа уйлар белән яши башларсың. Узган программада синең яңа юнәлеш, син үзеңдә бик каты кискен индидер, бөтенләй 180-гә борылмасаң да бик каты үзгәреш 90-га киттең. Шулай бит? Син бии башлагачта сак калып концертыңда утырганда үзем горурланып утырам, үзем шатланып, үзем ай дип утырасың, уф дигән җирләрдә булды. Теге шул кадәр өйрәнгәнме синең башкача булганга, эшләп бетелер микән бу хәрәкәт тегеләр белән бергә? Шуннан матур гына әйтеп, кирәк кенә вакытында биеп ала да Ришат, кирәк кенә вакытында үзләрен калдырып җырын дәвам итә. Халыкның бик күбенә бу ошаган, шуңа үзенең команда хакындагы менә проект, ул программа шушы командаң белән, шул ук музыка операторыннан бүтән бизәлешеннән сәхнәнең һәммәсе дә бер бүтән Ришатның эшен күрсәтә. Шулай бит, әйдәле. Безнең чынында төркем тәртипле диясем килә, бүтән яклап та. Әлбәттә ялгышлар да булды төркемдә, төрле музыкантлар белән дә, музыкантларга кирә түгел, гомумән килде-китте кешеләр дә булды төркемдә, яшерен батырын түгел. Но шулай ук менә төп талантлы безнең халыкка кирәген минем уйлавымча алар сәхнәдә калды. Һәм алар турында сөйләп узасым килә. Иң баштагы беренче көннән үк минем төркемдә эшләп килгән, ул кешедән башлыйсы килә, Илгиз Бадретдин дигән биюче, ул бер ай егете. Филүс Кагиров концертында ул биюче буларак барган иде, һәм анда танышып киттек. Филүснең үзенең музыкаль группасы икенче төрлерәк жанрга күчкәч, әйтик классикага күчкәч, биючеләр миңа күчтеләр. Инде минем эстрадныйрак жанр дигәч инде, һәм Илгиз белән шул көннән бирле без бергә. Аннары инде безнең Сөмбелә белән Рөстәм алып баручы, алар
Шулай ук беренче көннән танышканнан бирле минем белән бер 5-6 ел эшләп киләләр. Төркемдәге кешеләргә үз эшләре аерылып башка эшләр белән алар эшләргә икенче эшләрдә эшләргә тиешләр. Әйтик, безнең Рөстәм минем прическаларны эшли. Укладка чәчкә ясый һәм инде менә әлбәттә ир-ат өчен бу авыр эш. Беренче көндә тотынганда нәрсә эшләтәсең? Мин үз-үземә эшләям бит инде һәм менә Уникаль кешеләр булып чыга, бу якка да кирәк. Тагын ниндидер эшләр, тагын ниндидер, димәк, төркем азрак күләмдә булса, йөртергә дә рәхәтрәк, аларга игътибар да яхшырак була синең тарафтан да. Аларның да сәләте төрле булса, команда өчен дә яхшы. Менә шулай, алар үзләре дә шуны әйтә. Менә тик утырганчы нәрсәгәдер өйрәнәләр. Turgay sин uçasın, isken jilge salıp anadın. Senin kebek uçalmadım, karasam da jilde gül yatıp. Senin kebek uçalmadım, karasam da jilde gül yatıp. Ришат, репертуар деген бик җитди мәсьәлә бар. Бик җитди карыйсың репертуарга, үзем дә синең белән эшләгәч беләмен, һәм бик тиз генә дә чыгарып бармыйсың җырны, уйланасың, кабат-кабат эшләү. Барыбер да репертуар сайлауның үзенең таләпләрен, үзеңә куя торганнарың бардыр, сыйфатларың. Бу хакта уйланулар. Репертуарны ничек менә халык җыры икән, халык җырлары, аннары әйтеп кит, шул ук вакытта син соңгы вакытта ретро җырларны, элеккерәк җырларны кайтарып, башка кешеләр җырлаган җырларны, аны кайберәүләр бугаплаша торган тема, аңа да җавап көтәбез, чөнки дә бик күпләр хуп күрә. Киресенчә бик күпләр әйтәләр инде. Вакытны рәм итәсе килми, чөнки Ришат, безнең өчен Ришат Тухфатуллин үзенең нидер җырлары белән кирәк дип, менә икегә бүленгәнлек тә бар. Ретро җырлар, классик әсәрләр һәм халык җырлары урынында, гомумән репертуар хакында. Репертуар сайлау чыннан да иң зур проблема, иң авыр бу эшнең җире дип әйтәсем килә. Монда да уңыш елмаюы кирәк, җырны табыр өчен, чөнки эзли башлыйсың, сүзләр табып булмый. Һәм инде киен шау үтмәскә мөмкин, һәм аранжировкасы. Менә шушы вакытта мин сезгә мөрәҗәгать итәм, Зифа апа. Чөнки минем өчен иң мөһиме репертуар. Нәрсә җырлыйм? Мин килде китте җырлая алмыйм. Миңа килешми дә ул. Мен тамашачыларны без тәрбияләргә тиешбез дип уйлыйм, җырчылар. Ул нәрсә белән? Ул мәгънәле шигырь. Туры килеп кергән җөмлә белән түгел, ниндидер фәлсәфи дә булырга тиеш. Шул ук вакытта кешенең күңеленә ятышлы да булырга тиеш, аның белән бәйле дә булырга тиеш. Шул ук вакытта аларга дәва да булырга тиеш, ярдәм итәргә дә тиеш. Менә шушы гомумән бүгенге көндә иң шушы халык күңелен аңлаган композиторыбыз ул Зифа апа. Моңа күрә теге сезнең алда булуңа дип әйтте. Яңа елны шулай башлыйк әле, макталып утырып, кул артлары җиңел булып, артистларыма матур җырлар язылып, ай рәхмәт, Ришат. Бүтән шәһәрдә нинди генә концертка барсак та, менә бәлек чактан ук сезнең җырларны минем әнием тыңлыйдыр, һәм мин яратмыйдыр сезнең җырларыгызны, чын батырны әйтмим, яшереп әйтмим. Чөнки миңа җырдагы сүзләр ул бер нәрсә дә түгел. Ул вакытта миңа көй булсын, көй җыртыңларга булсын. Һәм инде үсә бара торгач, үзем шуңа килдем. Үсә бара торгач үзгәрә башлыйсың икән. Бүгенге көндә миңа сезнең җырлардан якынрак җырлар юк, чөнки чыннан да ул гади дә халык күңеленә керә, халыкчан да диясем килә. Һәм инде
Минем репертуарда сезнең җырлар байтак, һәм инде иҗатымның уңышы шундадыр дип тә күрәм, бергә эшләүнең нәтиҗәсе, һәм инде бер-беребезне аңлап, безнең максатны аңлап, халыкка хезмәт иткәнне аңлап, менә репертуарга килгәндә күп җырларым сезнең белән бәйле. Чөнки эзли башласаң табып булмый. Шигырьләр гомумән бирәләр, капчыклап алып кайтып китәбез. Аның арасында менә күп кенә кешеләр әйтә башладылар, менә минем җырны җырласаң, җырчы буласың диде. Безнең татар халкы башка төрле. Нәрсә дисәк тә, өлкән буын аны аңлый, әлбәттә. Минем концертларга йөргән тамашачылар аны аңлап, гомумән киләләр инде концертка. Һәм инде шулай да калган буыныбызны без тәрбияләргә тиешбез. Бу җырчының төп максаты һәм инде аны бары тик җыр белән генә тәрбияләп була. Яхшы җырлар белән, популяр җырлар белән, халык күңеленә керә торган җырлар белән. Менә бу эштә әлбәттә бернинди тынычлык дигән әйбер булырга мөмкин түгел. Һәм инде зур эш таләп ителә. Шуңа күрә Зифа апа сезнең белән күп еллар эшләрбез дип өмет итеп калам. Һәм инде Ходай сәламәтлегегезне бирсен, озак еллар яшәргә насыйп булсын. Менә элекке җырларны, элекке артистларыбызны искә алсак, анда бар әйтик Сара Садыкова, Рөстәм Яхин композиторларның шуннан да бик көчле композиторлар бар. Үлемсез җырлары вакыты, шулай дип әйтергә була бит. Үлемсез җырлар. Хәзерге көнгә кадәр яратып тыңлыйлар. Заманнасына карамасаң да. Менә мин шатмын. Әллә менә шулармы синең үзең кичкенә безнең яшькә караганда кичерәк булсаң да, кичкенә кеше булмасаң да, дәрәҗәң бөек, күңелеңдә матур. Әмма ләкин шул вакытларны ниндидер сагыну тулгаклары белән ретро җырлар кайтарырга мәллә. Менә сагынылган җырларны китереп чыгаруың, теге гапләшүләрендә тудыруы шул яклап бәйлеме әллә Ришат синең? Әлбәттә, менә минем концертта әлбәттә яңа популяр җырлар, әйтик, поп стилендә. Ол әйтик эстрадный җырлар. Яшьләр өчен дә җырлар бар. Бар халык җырлары, бар классик җырлары, әсәрләре дип әйтик, һәм ни өчен миндә мөмкинчелегем бар тик сәхнәгә дөбер шатыр китереп, югары темпка җырны салып, анда әйтик бию көенә сүзләр куеп һәм чыгып биеп, дөршап китереп, тавышын күзләрне яктыртып, алкышларны җыеп кайтып китергән. Син менә ансын булдыра алырсың, Ришат. Син булдыра алырсыңмы? Аның арасында мөрәҗәгать итеп өлгереп телләсән инде сүз белән. Менә телеңә нәрсә килде шуны сөйләп, яңгыратып һәм менә монсы миңа калса, әле син шу кадәр тыйнак итеп җаваплар җитди итеп миңа биреп утырасың, әле бит син уйланып биреп утырасың, чөнки без тамашачылар алдында түгел, икәү сөйләшеп утырабыз. Әгәрчә әйтергә кирәк, телевизор янында безнең тамашачыларыбыз, ләкин монсын миңа калса, син булдыра алмаячаксың, мин монсын әйдә алам. Шулай бит? Шулайдыр, бу тәрбиядән килә. Ташлыйм сиңа кадәр булганнарны, хәтеремнән җуям синсез узганнарны. Мине гафу итегез алданганнар, яратмады инде диеп зарланганнар. Сиңа кадәр йөрәгемнең кайнарлыгын белмәгәнмен, бу тормышның матурлыгын күрмәгәнмен. Сиңа кадәр ярам диеп яналман монда микән, яраттымы дип яратмаган монда икән. Ришат, син дә инде популярлык бурычларында әйттең, әйттерә торган тәңгәләрне барысында әйттек. Шәхси тормышың бүгенге көнне кайда яши дисәләр, Уфамы, Казанмы? Ныклап кына җавап. Син кыска итеп һәм җиренә җиткереп кенә миңа шундый тамашачыны кызыксындырган җавапларны бирә әле. Кайда Ришат бүген яши? Төп Казанмы, Уфамы? Студент буларак, әлбәттә эш кирәк бит инде. Һәм инде Казаннан бик күп, Татарстаннан тәкъдимнәр күп булды, эшләргә мөмкинчелек булды, һәм инде
Шуңардан инде Казанның Уфага кайтып кергәнем булмады. Һәр 1-2 көнгә кайтам да тагын Казанга китәргә туры килде. Һәм шул вакытта менә шушы шартларны тудырган Татарстанга рәхмәтләрне әйтәсем килә, чөнки алар миңа фатирда бүлеп бирделәр һәм инде минем бүгенге көндә үземнең студиям да бар һәм инде фатирым да бар. Шуның белән миңа бик уңайлы һәм инде мин әлегә Казанда яшим. Шулай да менә һәрбер җырчы мин уйлыймча туган ягы булмаса бәхетле булмас иде. Минем бар туган ягым һәм менә бу көзне дип әйтик инде сентябрьдә Башкортстанның атказанган исеме алуым белән шиксез шатланамын һәм инде горурланам, үзем туган ягыма шиксез рәхмәтлемен. Нәрсә ул синең өчен мәхәббәт? Аны нәрсә белән ашыйлар, Ришат? Менә бер сүз белән генә Зифа миңа калса әйтеп булмыйдыр. Сөйли башласам берәр куплет кадәр әйтергә аны аңлатырга кирәктер. Мәхәббәт инде ул минем уйлавымча күңелдә булган иң ихлас хисләр бер-берсенә. Кешедәге ике җан арасында. Гомумән табигатың белән син аругына яшәп килгән егетләрнең берсе, яшь гашык буласыңмы син? Шулай. Яшерен батырын түгел. Яшь гашык буласың. Чөнки артист кеше шундыйрак буладыр ул минем уйлавымча. Бу синең бу гадәтең өйләнгәнчегә кадәр таралырга тиеш дип утыра инде әбиләрең, өйләнгәннән соң яшь гашык булулар булмасын инде балам дип шулаймы? Но хәзер менә элек мин үземнең нидер бер кыска гына вакыт өчен үземнең чыгып әйтәм, яшерен батырын теге яшереп утырасың килми. Соңгы арада менә алмагачтан зирак төшмәделәр бит. Мин үземдә дә шундый ничектер өйдә генә торасы килә башлады, гаилә кора башлады, балалар килә башлады. Шуңа күрә миңа калса бу проблема тумастыр дип уйлыйм. Проблема булыр дип уйлыйм. Инде дә әйтәсе килә, менә беренче мәхәббәтләр калган вакыт ул мәктәп вакытларында калгандырмы, ул концертларга йөриме? Бар бит мактанып та йөргәннәр җырчылар арасында. Ул минем беренче мәхәббәтем иде дип, аннары тагын да шуның белән бәйле бер сорау бирәмен әле мин аларга. Калдым инде ул синең, ул киләм инде концертларыңа, кем икәнен әйтмәсәң дә ярый. Монсын ул кадәрлек түбән төшәлмим, тирән булган күлләргә. Әлбәттә бар инде ул концертларга йөргәннәрен белмим. Тормышта бит инде ул. Шулайдыр бит инде. Әйе, тормышта инде алар, но Алар дип җибәрәле ул. Мәктәптә укыганда алар синдә бар да беренчеләр бу дип атала бит инде. Беренче тапкыр гашык булган кебек гашык булган Ришат, шулаймы? Теге киткәннәре китә, яңадан гашык булсаң беренче. Монсы дөрес булмаган. Тагын гашык буласың. Димәк, гашык булмас идем, тегесе дөрес булмаган булса, беренче булып калырга тиеш буламы? Шулаймы? Мин гомумән дип әйтәсем килде инде. Но ярар, ул кеше киләдер бәлки, но менә мин синең концертыңа килде, гомумән без элемтәдә түгел, язышканда яхшыга күрә шулай дип әйтәм. Бәлки ул үзе белмәй дә калгандыр әле синең беренче мәхәббәт икәнен, шулаймы? Бу койрыкны гына бара инде безне бар инде белә инде ул үземе. Әнә күлеп утыра, үзе исбатлап. Ришат, кемнәрне генә кияүгә бирмәсләр иде микән сиңа? Кемнәрдер, кызымны кәләш итеп килеп алса дип тә торганнар бардыр. Әмма ләкин икесе турында бик каты социаль челтәрләр гөрли бит инде. Әнә күлә инде хәзер үзе дә берсе инде аның безнең Гөлназ Асаева, ул хәтта үзендә шундый көч җитте. Анарда ул Ришат 12 яшьтән беләм, ул минем беренче мәхәббәтем булды дип бәян итте. Хәтта Алия Карашурина икенче бөтенесе кайсы тели Гөлназга иләнсә ярар иде. Кайсы әйтә ике тәкә башы бер Казанга сыймый дип тә әйтә кайберәүләре Алия турында да. Ләкин нәрдә Ришатның үз уе бу хакта юк түгелдер. Алия белән дә күптән берләштереп карыйлар. Инде Гөлназ белән мин Сәнгать академиясын бетергәндә йөри башладык без. Шаккатып гашык булган инде мин аңа. Шуннан соң инде гастрольләр башланып китте. Минем нәк беренче иҗат юлларым башланган вакытлар һәм инде шуннан озак кына күрешмәдек инде һәм шулай бар нәрсә тукталды дип әйтәсем килә. Бүгенге көнгә кадәр ничек дип әйтәм, ачык түгел безнең мөнәсәбәтләр. Бу роман ахырына якынлашмаган әле димәк дип әйтеп куясың. Шулаймы? Аслында белмим инде. Белеп белмәй дөнья хәлен дип утырыйк әле без бераз башны кырын салып. Шулай да кайда гына
Көрүшсәк тә Гөлназ белән интернеттамы берәр фото чыксамы, тамашачылар шул ук урында яза башлыйлар, берләштерә башлыйлар инде, ансын Ходай гына белә. Ахырын нәрсә булып бетәр. Шулай ук Алия без белән дә тамашачылар бик нык безне бергә күрәләр инде. Күрәселәр, килүчеләр күп кенә инде һәм инде алар икесе дә бик бар яклаптан килгән кызлар инде. Гөлназ әзрәк туррак һәм Дөнья кебегрәк дип әйтик. Алия йомшак, тыйнак дип әйтәсем килә инде, сабыр. Менә икесенең дә яхшы яклары бик күп. Yüreğimni üzdün canımı, unut diyen sözler yağdırır. Biz bəxtli bulalırız mı? Məhəbbət niyetim kaldırır. Unuturğa meni tırışma, saf hislerim bilen alışma. Ömür boyu yaşar biz sağışta, әллегесің түгел ялгышма. Гоммән җырчы күрәсеңме? Тормыш иптәшеңдә, әллә бүтән һөнәр иясе күрәсеңме? Син аны бер тапкыр миңа әйткән идең дә, әнинең холкына карап, әниемә тиң булган кызны сайлаганга мин озаграк уйлана торганмындыр дип апа дип. Дөрес бит? Шулай. Минем әти яни бер кайчан минем алда талашып, тавыш күтәреп, мен неприятный ситуациялар булмады. Шуңа күрә мин бик җаваплы карыйм бу мәсьәләгә. Күп кешеләр белән, күп кенә зур гына начальниклар белән, уңышлы кешеләр белән сөйләшкән булды. Һәм инде аларның уңышлыгы, алар әйтмәшләр, аларның тормыш иптәшеннән дип әйтүчеләр бик күп булды. Һәм мин моңа бик җитди һәм игътибарлы. Син нинди халәтеңә таянып өйләнәчәксең? Акылга таяныпмы, сөюгә таяныпмы? Гашыйк булып, үз тормышыңны гашыйк кына булып, миңа калса, теге акылы булмаса, сабырлык нидер булмаса, тормышны алып бару минем эш белән гомумән авыр булыр дип уйлыйм мин. Һәм инде ул мәхәббәт бетәр дә, анара нәрсә эшләрсең? Шул мәхәббәт биткән көннең икенче көнендә акыл кирәк бала башлый инде Ришат Зифапаңнан сора. Янсы шулай. Менә шуңа күрә акыл белән дә уйлыйм, йөрәкне дә тыңлыйм. Шуңа күрә 30-га җиттем дә. Телибез сиңа бәхет, бәхет син бәхетне нидә дип уйлыйсың? Минем өчен бәхет ул бу дөньяда матурлыкны күреп, авырлыкларга төшенкелек биреп яшәүдә түгел, менә сәламәт булып, әтияне исән сау булып, гомумән юк-барга шатланып яшәү минемчә бәхеттер. Бүгенге көннән һәрбер әйбердән, көннең һәрбер сәгате, минутыннан ләззәт ала алсаң, ул зур бәхеттер димәкче буласың. Шулай, шуны әйтәсем килә. Көндә җигәргә чыгам һәм инде җигәреп керәм дә шуны уйлыйм. Миннән дә бәхетлерәк кеше, мин 10 километрны үз аягым белән җигәреп кердем. Сәламәтлегем бар. Аллаһка шөкер, Ходай менә шушыңардан аермасын дип, шуны артык дип күрмәсен идем. Әтием, әнием исән сау. Тагын нәрсә кирәк инде кешегә? Бар нәрсә дә бар һәм миңа бар нәрсә дә уртача булса иде. Менә тыюлар бар, публичность дигән бар, танылу бар. Менә шул танылу, иң беренче танылуга туктыйк әле. Сиңа рәхәтме бу? Мине таныйлар, кайбер кеше рәхәт кичерә. Ишетәм, җырчылар арасында күп булам. Йөзенә чыга рәхәт, гел, мәш килә ул үзенең тамашачылары белән һәм иренми дә ул. Тынгысыз рәвештә яңадан тынгысызланып шулар белән мәш килеп, менә шул публичность дибез, танылу аңа рәхәт ки. Кайбер кеше әйтә, уф, ялгызым гына калып, башым котылып кына бер рәхәт кенә берәр тишеккә генә тыгылып кына утырасым килә ди. Танылу күрмәсеннәр иде, бик үк танып бармасыннар иде, арыйм диючеләр бар. Кайсысы сиңа? Кайсы якны син? Монда минем фикерем шундай, мин үзем тынычлыкны яратам. Әлбәттә, концертта, сәхнәдә кеше, артист кеше тынычлык белән үзен бәйләй алмый бер ничектә.
Мен бүтін ғұмырын шау келіп бара инде, әлбәттә. Урамға шықтыңмы, кіші алдына шықтыңмы, тынышлық юк инде. Әйдә фото төшәбез. Менә иң авыры бүгенге көндә минем өчен менә шушы эшнең авыр ягы ул фотосессия. Концерттан соң бигрәк тә авыр. Концерттан соң элекке заманда күктәге бер бастылар да бетте түгел. Концертта сиңа прожектор яктырта. Һәм инде чыгалар да концерттан соң телефондагы вспышка күзне йомып кына торасы килә. Мин әйтәсем килә бик авыр булу менә шушы популярлыкның авыр ягы шушы. Миңа калса теге артист кеше шул менә шушы авырлык булмаса, ул артист була алмый минем уйлавымча. Аның тамашачысы булмаса, тамашачының тартылуы булмаса, ул артист була алмый берничә. Һәм шуны аңлап та шул вакытта мин теге беренче, җиңел түгел бит инде. Авырга төшә, авырып тора. Теге аңара шатланып та дип әйтәлмим инде. Аңлап инде, әлбәттә ки, булырга тиештер дә дип уйлыйм. Һәм шул вакытта авырлыкларын да сизәм. Ничек ял иттерә шулай да Ришатны? Каядыр бөтенләй котылып тора торган урының бармы? Бармыйбыз бит ул урынга. Артыннан ияреп йөгермибез, ял итсен дип кенә калабыз. Әйтә аласыңмы, шундый урын бармы сиңа? Кайда син үзең булып рәхәтләнеп, менә хәзер инде мин мөмкин менә үзем чатан алырга дип. Тынычландыргы җир ул урманда йөгереп килә мен. Саф һава һәм инде тынычлык, менә шул вакытта мин тынычланып алам урманда. Йөгереп кирсәм, мен спорт белән шөгыльләнсәм, без волейбол уйныйбыз. Шулай да авылга кайтып, әтиәнең янында мунча кирип, менә шулай тыныгып алам әзрәк. Тыюлар, менә үзеңне артист өчен тыярга кирәк бөтен яклап. Шул ризык капканда да тыюлар, нинди тыюлар куясың үзеңә? Менә булай булырга ярамый, менә булай булырга ярамыйларны күп куймасаң булмый бу популярлыгын тотарга. Син нинди үзеңә катгый тыюлар куясың? Бармы синең шундый кискен тыюларың Ришатка карата? Бар, әлбәттә ки, мин үземнең әти безнең җуан гәүдәле. Һәм инде Генетик яктан син шундый. Охшап та китәргә мөмкинсең, име? Һәм шуңа күрә мин үземне бик нык тыям. Кырса үстерү җәмәскә, мен сәхнәдә кеше ул бар яклап та үрнәк булырга тиеш мин калса. Һәм тыюларым бик күп, әлбәттә ки. Ул тәмәке тартмаска, анда мен теге шамасын югалтып. Шәрәпкә нинди мөнәсәбәт икән дисәләр, хәмергә карата нинди мөнәсәбәттә, тәмәкене аңладык инде, кирәк була торган әйбер түгел. Теге дуракланып иши бергән кешеләрне аңламыйм, но шулай да теге бөтенләй ишмәгән кешене дә аңламыйм. Бик бөтенләй теге ишмим дә дип әйтәлмим, ишәм дип тә әйтәлмим үземнең. Иногда да әзмәс үземнең бик теге страстлар юк андай. Тәнкыйть бар, мактау бар. Мактауны ничек күтәрәсең, тәнкыйтькә ничек карашың? Тәнкыйть сездә булмый бит иҗатта. Макталырга яратасың. Мин менә тамашачылар шуны сизгән бар, менә син шул кадәр матур җырлыйсың, синең кебекләр юк, менә син берәү генә. Шул кеше икенче артистка шул сүзләрне яза. Һәм беренче көннән үк мин моны аңлап калдым, һәм бүгенгә кадәр мин бер нигә дә бик ышанып бармыйм. Бар, әлбәттә, ихлас кеше әйткән, ул сизелә, бар шундый әйтик язылган, теге дежурный сүзләр бар, андыйлар да бар, әлбәттә ки. Шуңа күрә мин мактауларга үзем беләм, үземнең җитешмәгәнлекләрне, үземнең кайсы ягың күңелеңә хуш түгел? Кайсы сыйфатың үзеңә комачаулый? Матур итеп сөйләшергә җитешмәгәнлек бар. Ришат, әгәр дә син әйтсәң, мин матур сөйләшә белмим. Калган сөйләшә белмәгәннәр кайда булырга тиеш? Тәнкыйть турында ныклап кына. Тәнкыйтьсез кеше үсә алмый, ниндидер максатларына ирешә алмый. Һәм инде тәнкыйть минем белән гел бергә булды, һәм булачак та мин моңа гел әйбәт карыйм, дөрес тәнкыйть булса. Бер генә тәнкыйть булса, бер генә кешедән аңа бәлки колак та салмассың. Но шулай да, мәсәлән, бер 10 кеше сиңа яза икән, прическаң килешми дип, значит, уйланырга кирәк. Мондый укладка сиңа килешми, мондый чәчкә килешми, булай сөйләүең килешми, мәсәлән, менә шул очракта уйланасың инде. Ришат, алтын балык тоттың бүген, нишләтер идең?
Гомумән иң зур хыялым ул инде бәхет, шатлык, әтиян имисән сау булсыннар, туганнар имисән сау булсыннар һәм инде күңел тынычлыгы булсын. Нинди генә эш эшләсәк тә күңел тынычлыгы булмаса, бу тормышта мәгънәсе юктыр дип уйлыйм. Күп нәрсә сорар идем. Күп нәрсә сорар идең, әмма ләкин күңелең белән син аларны күпләп, тармаклап әйтсәң дә, синең уйларың барыбер бер тирәдә шундый әйтәсе килгән иң мәгънә, иң изге булган нокталар аша үтә торган бәйләнештә. Бүген инде шундый матур көннәрнең берсендә безнең килеп тапшыруыбызны яңартып җибәреп, яңа елга синең тапшыру белән кирдек. Шуңа күрә тамашачыларыбызга да бу тапшыру җәйләрдә, бәлки җәйләрдә, язларда, бәлки көзләрдә кабатланып бирелер. Ләкин без ел башында шундый матурлык истәп җибәргәне хәтерләребездә калыр. Инде дә мин башка вакытны тапшыру ахырында киләчәгеңә нинди уйлар, нинди ниятләр баглыйсың дигән сорауны бирмәктәмен калганнарга. Бүген инде алтын балык дидем, үзең хакында әйттең нинди теләкләрдә калганың. Яңа елның яңа баштан гына тезелеп киткән ничәдер көненнән ел дәвамына яраткан тамашачыларыңа әйтеп калдырыр теләкләрең. Без шундый милләт, без башкалардан аерылып торабыз. Безнең үзебезнең моңыбыз бар, үзебезнең җырларыбыз бар, үзебезнең төсебез бар. Һәм менә шушыны югалтмасак иде, бергә булсак иде, бер-беребезгә ышанып, үзебезнең милләтне көнләшердәй биеклекләргә мендерсәк иде. Әлбәттә, моңарда минем генә көчем, бер үзем генә моны алып бара алмыйм. Тамашачыларыма зур рәхмәтләрне җиткерәсем килә. Минем белән менә шушы зур эшебездә зур өлешләрен керткән тамашачыларыма чиксез рәхмәтләрне җиткерәсем килә. Сәламәт булыйк, бай булыйк, үзебезнең иҗатыбыз белән бай булыйк. Сәламәт булыйк. Һәр вакыт менә кеше күңелендә җырлардай кайфләре булса иде. Урыннан ук торып биеп җибәрерлек сәламәтлекләребез булса иде. Шуңа күрә барыгызга да зур рәхмәтемне җиткерәсем килә. Мине бары тик тамашачыларым күтәрде. Һәм инде бүгенге көнгә кадәр мин аларның куйган, аларга әйткән вәгъдәмне үтәргә тырышам, һәм инде акларга тырышам. Рәхмәттән башка бер сүзем дә юк. Артыгын да бердә сорамыйсың. Бары күңелемә тимәгез. Мин җырымда янам, мин җырымда яшим. Сезнең тормыш белән, тик ярату белән түләгез. Әле генә әйтеп үткән фикерләрен бары мин тамашачыларга карата Ришатның шигъри юлларга гына салдым кебек. Ришат, сиңа иң җылы теләкләрдә калып булай дип әйтер идем. Йөрәгеңдә серләр тау сиредәй, моңың шылтырап торган шишмә тавышыдыр. Янсын җаның, аксын моңың, җылыт дөньяларын халкыңның йөрәкләрен, күңелләрен, шунда озак булыр халык күңелендә урының. Яңалардан яңа иҗат үрләре теләп калабыз сиңа. Кадерле дуслар, күзгә күз карашып тапшыру ахырына якынлашты. Елның башында ук тагында төкле аягың белән дип әйтәбез бу матурлыкка һәм бу урында түгәрәк стәлләр артында шушы тапшыруыбыз аша сезнең якыннарны да данлауларга, хуплауларга, хөрмәткә лаекларны көтеп каласы килә. Бар ул бездә андый матур гаиләләр. Шулай ук искәртеп үтәбез, тапшырулар тезмәсе Зифа Нагаева каналында YouTube'та дөнья күрә килә. Кабат-кабат кирип карый аласыз. Тапшыруга карата булган мөнәсәбәтләрегезне социаль челтәрләр аша миңа җиткерергә дә мөмкинчелек бар. Күрешкәнгә кадәр матур үсен көннәрегез, якты атсын таңнарыгыз, гөрләп якыннар белән үтсен кичләрегез. Әлегә сау булыгыз.